Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мөһербан һәм мәхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән игътибарыгызга Бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге һәм Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясенең бөек ислам тәгълиматына багышланган дини иҗтимагый программасының бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Мөкәммәлдер кылган эшләре аның хикмәтенә акылы җитмәс һич кемнең. Әссәламегаләйкүм, газиз җәмәгать! Без сезне янәдән Ихлас мәчетенең телевизион студиясендә сәламлибез. Менә 2021 елның азагы яңа ел алдында яшибез. Бу елда да безнең гамәл дәфтәрләребез тулы булсын иде. Хәзрәт, җырдагыча, әйләнә дә килә язлар, әйләнә дә килә кышлар, менә тагын да бер ел очып үтеп китте. Һәм безнең менә Ихлас мәчетебез каршында шушы телевизион студия тарафыннан ел әйләнәсенә бихисап эшләр эшләнде. Әйдәгез әле, чебешләрне көз санасалар да, эшләрне менә шул яңа елга аяк басканда саныйбыз бит. Шул үзебезнең эшләгән эшләрне барлап үтик әле. Димәк, гомеребезнең, вакытның җимешләрен фикерлик әле. Гомер бит ул, нәкъ шагыйрь әйткәнчә, гомер ул яфрактыр. Әлбәттә, бер көн шиңәчәк. Иң гүзәл, матур хатирәләр бүгенге дәфтәрдә калачак. Мөкатдәс халкыбызның киләчәге, Ватаныбызның кодрәте өчен. Башкортстан Республикабызның мәгънәви һавасына җан өрелер өчен булган шөгыльләребезне бүген фикерлик әле. Бер мәгърифәт ялкыны кабынсын йөрәкләрдә. Чөнки адәми затлар рух гүзәллеге, мәгърифәт һәм мәхәббәт өчен яратылган. Хәзрәт, әйдәгез әле, хезмәт офыкларыбызны бөек Тукайдан башлыйк. Габдулла Тукай, Коръәнгә хезмәт итүче иң булдыклы галимнәребезнең берсе. Аның Уфа баш калабызның баскан эзләренә бүген гөл яусын дип догалар кылдык. Илебездә күп төбәкләрдә урам, парклар, мәйданнар бөек шәхесебезнең исемен йөретә. Уфа урамнары да Тукаебызның эзләрен саклый. Әйе, чынлап та шулай, Альфред. Кадерле тамашачылар, безнең сезгә бүген тәкъдимебез бар. Әйдәгез әле, Тукай эзләре буйлап Уфа шәһәреннән бер үтик. 2018 елның апрель аенда Башкортстан һәм Татарстан республикаларының җитәкчеләре катнашлыгында Уфа Нур татар дәүләт театры каршында 3 метр ярымлык Тукай һәйкәле ачылды. 2020 елның февраль аенда Уфаның шәһәр советы карары белән Уфа татар Нур театры каршындагы мәйдан бик якын арада Габдулла Тукай исемен йөретәчәк. Мәҗит Гафури белән Тукайның очрашуы бик кызык. Чөнки Зөһрә ханым базардан йөгереп кайта өйгә, аяклары җиргә тими дисәң дә була. Керү белән кычкырып җибәрә: "Гафури, Тукай Уфага килгән!" Шул хәбәрне ишеткәч, Гафури тиз генә киенә дә, Зөһрәгә куша самавырны куерга, үзе чыгып китә Тукайны эзләп, гостиницаларны йөреп чыга, бер кая да тапмый. Шуннан соң, гадәтенчә, гадәте буенча инде, китапханага керә. Аңа анда приказчик әйдә, Мәҗит әфәнде, Тукай монда. Когда приезжал Габдулла Тукай, один, он был больным туберкулезом, и он приехал сюда на лечение кумысом. И вот мама с одной стороны и Терегулова с другой стороны пришли и Габдулле Тукаю вручили цветы. Ну вот общество собралось, он там свои стихи читал. Күптән түгел ширкәтнең ул вакыттагы Уфа бүлекчәсе җитәкчесе Хәбибрахман Зәбиринең мәкаләләре Кызыл таң гәзитендә дөнья күрде. Ул әйтә, әлбәттә, ул Сабак ширкәтенең бер кабинетында яшәде, ләкин ул шактый иркен иде, яшәү өчен уңайлы иде. Һәм э, Хәбибрахман Зәбиринең бу фикерен дәлилли Габдулла Тукайның үзенең атаклы мәкаләи махсуса хезмәте. Ул анда Уфадагы менә шул э, Сабак ширкәте йортында яшәгән көннәре турында бик җылы яза һәм бу фатир турында, бу квартир турында аерым билгели. Ул аны шулай дип атый, квартир ди. Бик күңелле булды, кунаклар еш килде. Гомумән, мин канәгать булдым ди. Шулай итеп без горурланып әйтә алабыз, менә без Уфа халкы 100 ел элек тә бөек шагыйребезгә ничек хөрмәт күрсәткәнбез. Без аның алдында бүген дә баш иябез. Бөек фикер ияләребез безнең хәтер тартмаларыбызга шуларны нәсыйхәт итәләр. Адәм баласының тарихы канлы булыр. Башы канлы, күзе канлы, йөзе канлы булыр. Әмма бер егет үлсә, меңнәрчә туар, аны хәтерләп, җырласын ташлар, дип бәян итәләр. Быел каһарман шагыйрь, шәһит булып киткән шагыйрь Муса Җәлилнең 115 еллыгы да Башкортстанда киң билгеләп үтелде. Һәм сез, сезнең катнашта бит әле делегация Муса Җәлилнең туган авылы Мостафага сәяхәт кылды. Хәер, без аны бик яхшы сәхифә ясады. Э, безнең Гөлшат Сафина, мин аны инде үзем дә бик нык гаҗәпләнеп, бик нык сөенеп, бик нык шундый дулкынланып карадым ул сәхифәне. Әйдәгез әле, шушы сәхифәнең бер өлешен карап үтик. Муса Җәлилнең ун көрәштәше арасыннан Өчесе Башкортстаннан. Гариф Шабаев, Ярмәкәй. Сәлим Бохаров, Миякә. Фоат Булатов, Мәләвез. Җәлилчеләргә язмыш иң зур батырлыкны герман җирендә кылып, бар дөньяны шаккатыруны насыйп иткән. Фашист палачы гильотинада башларын берәм-берәм кискәндә дә берсе дә сыгылмаган. горур булып кала алганнар. Тоткыннарга рух өстәп, җырлап үткәннәр. Татарлар елмаеп үлделәр, дип аптырап сөйләгән бер немец. Шушы урында билгеле татар шагыйре Сибгат Хәкимнең Татарлар елмаеп үлделәр шигыре урынлы булыр кебек. Өемнең янында җил елый. Бик ерак юл үткән ул, беләм. Мусалар турында хәбәр бар. Татарлар елмаеп үлделәр. Хәбәрдә тоткыннар авазы, меңнәрнең йокысын ул бүләр. Без шаһит, без күрдек аларны. Татарлар елмаеп үлделәр. Җил илләр буенча китәр дә, Таулардан тауларга үрмәләр. Тыңлагыз, тыңлагыз, дияр ул. Татарлар елмаеп үлделәр. Фронтовик язучылар иҗатына кызыксынуны арттыру максатыннан инде өч ел рәттән Җәлил укулары халыкара конкурсы уздырыла. Башкортстан татарлары да бу конкурста бик актив катнаша. 2020 нче елда Башкортстаннан 500 кеше катнашуы да шуның дәлиле булып тора. Миякә халкы белән очрашу вакытында төп вазыйфа, ул Сәлим Бохараев исемен йөрткән паркка күк наратлар утырту иде. Бөтен дөнья татарлары конгрессының шура рәисе Васил Габделгаязович Димләве буенча Сәлим Бохараев паркына 11 агач утыртылды. Бу символика Сәлим Бохараевның рухына ирешсен һәм аның якташларына шәрифият, кадер-хөрмәт күрсәтү иде. Бу тантанада Миякә халкының Данлыклы уллары һәм кызлары, сабый балалар, укытучылар, рәссамнар һәм шагыйрьләр һәм дә сәнгать йолдызлары катнаштылар. Бөек Җиңүнең 76 еллыгы алдында чараларның бик матуры, бик күркәм һәм һава торышы да Кояш та ничектер яктыртып тора шушы көнне, шушы чараны. Менә инде безнең бөек Мингали Гобәйдуллинга һәйкәленә чәчәкләр салдык. Ә менә Галәнур Бухараев турында халык әле яңа белә генә башлады дип әйтсәк тә дөрес булыр. Без аны белеп үсмәдек. Менә шунда ишеттем, шун, менә ниһаять аның батырлыгы үз туган районына, үз туган халкына әйләнеп кайтты. Менә бүген аның һәйкәленә чәчәкләр куеп, аның батырлыгы алдында баш ию, мин уйлыйм, вакыйга, тарихи вакыйга. Тюремный священникның әйтүенә караганда, сугыштан соң ул шундый язмалар үткәрә, җәлилчеләр соңгы юлга горурланып, Коръән аятларын укып, соңгы юлга атладылар дип язды. Сабан туйларда бирсәк тә билебезне, яу кырында татарлар дошманга бирмәде илебезне. Сабантуй, ул милләт атабыз Минтимер Шәймиев әйткәнчә, сәнгатьне саклау, милләтнең рухи көчен куәтләү ысулының иң отышлы ысулы дип бәян итте. Узган җәйдә федераль авыл Сабантуе безнең ут күршебез Татарстан Республикасы Мөслим районында узды. Һәм бәхеткә безнең Башкортстан делегациясе дә шундый зыялы шәхесләр, язучылар, дин әһелләре катнашында шушы Сабантуйда матур итеп катнашып кайтты. Һәм бу турыда, әлбәттә, безнең тапшыруларыбызда бик матур сәхифә чыкты. Аны Сабантуй яланнарыннан Гөлшат Сафина һәм Альфред хәзрәт Дәүләтшин әзерләгән иде. Әйдәгез, шушы Сабантуй сәхифәсеннән дә кыска гына өзекне карап үтик. Башкортстан татарлары милли-мәдәни автономиясенең хезмәтен өзлексез, армый, талмый алып баручы мөхтәрәмә Рима Амир кызы Утяшева Россия Федерациясенең Дәүләт Думасына депутат итеп сайланды. Без аны җан йөрәктән тәбрик итәбез. Йөрәгенә дәрт, кальбенә куәт телибез. Узган җәйдә Казанда дин әһелләре форумы узды. Монысында да безнең Башкортстан делегациясе иң эреләрдән, иң зурлардан иде. Һәм бәхетебезгә безнең мәшһүр хәзрәтебез Мөхәммәд хәзрәт Галләмгә Татарстан президенты Дуслык ордены тапшырды. Һәм бу тантаналы мизгелләрдә Мөхәммәд хәзрәт үзе дә ялкынлы чыгышы белән катнашучыларны әсир итте. Һәр халыкның иң зур байлыгы, исеме һәм Ватаны. Иң кыйммәтле сыйфаты, тәвәккәллек һәм җәһәтлектер. Ватансыз милләт башкаларга буйсынып яшәр. Милләтсез Ватан таркалачак. Динсез бер милләт изеләчәк. Дөньяга таралган газапларны, җәфаларны бетерү өчен дин әһелләребез зур өлеш керттеләр. Бу эшләрне хатта сәясәтчеләр дә булдыра алмадылар. Дин әһелләребезнең хезмәте тарихыбызның иң якты сәхифәләреннән санала. Җәмгыятьтә дегуманизация кризисы башланды. Монда моңа каршы без рухи көчләребезне җәлеп итәргә тиешлебез, күктәге кануннар белән җирдәге кануннарның гармониясен тәэмин итәргә тиешлебез. Үзен тәнкыйть итү сәләтен югалткан милләт бөтенләй җир йөзеннән югалуы мөмкин. Тәнкыйть дөрес булса, бу, дару, дөрес булмаса, ул агудыр. Этник телләрне яки урындагы халыкларның телләрен белү, ул күңелләрдән күңелләргә ачылган тәрәзә кебек, йөрәкләрдән йөрәкләргә ачылган ишек кебектер. Ошбу мәшһүр көндә Ихлас мәчете каршындагы Илаһиләр халык ансамбле дә чыгыш ясады. Бисмиллаһи-рахмани-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Бисмиллаһи-рахмани-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Кайвакыт килә күңелгә бисмилла, бисмилла. Кайгы-хәсрәтләр була бисмилла, бисмилла. Дөнья ачык якты йөз бисмилла, бисмилла. Белән генә килеп кара бисмилла, бисмилла. Бисмиллаһи-рахмани-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Бисмиллаһи-рахмани-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Сөй гомерне, сөй халыкны. Бисмилла, бисмилла. Сөй халкыңның дөньясын. Бисмилла, бисмилла. Без үләбез билгеле. Бисмилла, бисмилла. Тик үкенечкә калмасын. Бисмилла, бисмилла. Бисмиллаһи-рахмани-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Бисмиллаһи-рахмани-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Киң күңелле бул эшеңнән, бисмилла, бисмилла. Мыскыл ишетсәң, вак диген, бисмилла, бисмилла. Таптасыннар, хурласыннар, бисмилла, бисмилла. Тик җаның хурланмасын, бисмилла, бисмилла. Бисмиллаһи-рахмани-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Бисмиллаһи-рахмани-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Хәбәрегез булсын ки, Уфа баш калабызны нурландырган крайны өйрәнүчеләр форумында аның катнашучылары безгә, хәтер тартмаларыбызга күп мәгънәви фикерләр салдылар. Дөньяга килеп тә хакны белмәгән, тарихны өйрәнеп тә, укып та гыйбрәт алмаган. Синең дә гамәл дәфтәрең терелер бер көн. Урының җәһәннәмдә җәелер бер көн, диделәр. Инде бу форумда сөтен имезеп тә телен сөйдермәгән анасы. Урманга кереп тә таяк таба алмаган атасы. Синең дә гамәл дәфтәрең терелер бер көн, урының җәһәннәмдә җәелер бер көн, дип кисәтүләр ясадылар. Менә бүген, бүген бит инде бишенче безнең менә форум, бөтен Россия форумы. Бик безгә шатлыклы хәбәр. Уфада инде без аны икенчене үткәрәбез. Беренчесе үткәргән 16 э, елны ноябрьдә. Шушылай ук кеше күп җыелган. Менә төбәкне өйрәнүчеләр бит ул менә э, төптән килгән, төптән менә безнең менә милли аңны үстергән кешеләр менә барысы да. Барысы да энтузиастлар, подвижниклар. Үзләре менә үзләренең Өйләренең вакытын табып, менә үзләренең тарихларын язалар, авыл тарихларын, гаилә тарихларын, шәҗәрәләрен язалар, э, шәхсиләр, шәхесләр турында язалар. Э, бу инде менә шушы шушылай иттереп күтәреп, безнең э, максатыбыз һәрбер авыл, һәр татар авылының, менә Башкортстанда 1500 татар авылы, 1500 татар авылының һәрберсенең үзенең тарихы булырга тиеш. Бу тарихны үзенең авылда, авылда яшәгән кешеләр язарга тиеш. Һәрбер авылдагы кеше бу китапны үзенең гаиләсендә э, булырга тиеш бу китап. 19-20 гасырның бөек шәхесе Тукаевка Стәрлебашта һәйкәл ачылу, моның матур зур дәлиле. Мөхәммәтшакир Тукаев һәйкәлен кую эшләре биш ел элек башлана. Эшкә беренчеләрдән булып җәмәгать эшлеклесе Ягъфәр Хисмәтуллин һәм татар язучысы Хисаметдин Исмәгыйлев тотына. Эшмәкәрләр ярдәмендә бер миллион сум акча җыела. Матди яктан үз өлешен быел мәрхүм булган язучы Зәки Зайнуллин да керткән булган. Стәрлебашта 30 елдан артык халык театры эшли. Алты ел элек бирегә режиссер-сценарист булып Зөлфия Гыйзетдинова килә. Былтыр Эстәрле театры Шамил Закиров исемендәге 20нче Идел-йорт театр коллективлары төбәкара бәйгесендә гран-при иясе булган. Стәрлебашлылар Салават Әбүзәрнең Әсир пьесасы буенча Газаплы гомер драмасын тәкъдим иткән. Артистлар арасында төрле һөнәр ияләре, шәфкать туташы, электрик, укытучылар. Тантаналы чарада Стәрле татар халык театры режиссеры Зөлфия Гыйзетдинова татар милләтенә күрсәткән олы хезмәтләре өчен медале белән бүләкләнде. Башкортстан туган илкәем. Кура исәр газиз җиркәем. Җырлар җырым, моңым төбәге, Ярсып тибәр кайнар йөрәгем. Башкортстан данлы җир генәм, Синдә минем түгәр тир генәм. Мин башкорт та түгел югыйсә, Белмәүчеләр әгәр кем дисә, Шушы җирдә туган татар мин. Шуңадыр да бераз капар мин. Хыялларым тау-таш актарыр, Мин бит Башкортстан татары. Чит түгелмен туган җиремдә, Саф намусым, нурлы иманым, Тик дустанә садә уйларым, Юк кесәмдә яшерер коралым. Кимсенмимен, монда нигезем, Монда бабам, балам, монда мин үзем. И туган тел, и матур тел. Узган елда кылган гамәлләрне барлаганда, әйдәгез әле хәзер дини тормышыбыздан, дини бәйрәмнәр турында, дини чаралар турында да искә төшереп үтик. Тугры фикер, чөнки без ислам дөньясында дан, дәрәҗә, гыйлем, мәгърифәт гүзәллекләренә ия булган милләт балалары. Бу елда да халкыбызга, илебезнең, ватаныбызның, хөкүмәтебезнең, димәк, халкыбызның иманын күрергә насыйп әйләде. Корбан бәйрәмнәрендә, Рамазан айларында без башларыбызны саҗдәдән күтәргәндә. илаһи бер нурга кавыштык. Ә инде Башкортстан Республикабызның Кырмыскалы районында ислам диненә багышланган форум үзе дә шуның куәтле бер дәлиледер. Тагы да җаннарыбызга рәхәт, тәннәребезгә сихәт биргән Мәүлид, сөекле пайгамбәребезнең туган көне. Ул Уфа башкалабызның иң яхшы бинасында, Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрының бинасында үткәрелүе, ул сөекле пайгамбәребезгә булган мәхәббәтебезнең куәтле бер дәлиледер. Мәүлид кичәсендә гомум Русия мөселманнарының үзәк диния назараты рәисе Шәйхелислам, остазыбыз һәм әдип Талгат хәзрәт Таҗетдин пайгамбәребез хакындагы хакыйкатьне бәян итте һәм исламга хезмәт итүчеләрдән булган Шагиев Марс Хызыр улына Үзәк Диния нәзаратының иң югары бүләген тапшырды. Бу мөбарәк кичәдә Уфа һәм Казаннан килгән сәнгать йолдызларыбыз үзләренең самимиятләрен күрсәттеләр. Хисе тула күңелемә. Сөбханаллаһ, күзем яшькә тула, Фәрештәләр кунса иңемә. Рәхмәт укыйм Аллаһыма, Калебемне яңартам. Рәхмәт укыйм Аллаһыма, Калебемне яңартам. Ихлас мәчетебездә узган Габделбарый Исаевка багышланган түгәрәк өстәл дә тирән эчтәлекле булды. Бу түгәрәк өстәлдә катнашучылар белән без Раббымыз безне Коръәнсез итмәсен. Аллаһ безләрне галимсез итмәсен. Аллаһ безләрне ватансыз итмәсен. Аллаһ безләрне байраксыз итмәсен дип догалар кылдык. Сначала Абдульбари Хазрат составил карточки, на которых каждый, каждый аят, карточка, текст и перевод его на татарский язык. Это где-то 50-е годы. Потом он сделал маудуаи тарджима, то есть по разделам, там, одежда, отношения, там, статус женщин, там, фикховые какие-то вопросы. Это все у него распределено. Порядка 2000 листов исписаны убористым почерком, в которых присутствует оригинал, перевод по тематике. Потом он перевел это все в кириллицу, на кириллический шрифт. В советское время в атеистическое. Сейчас мы говорим, мы, вы, мы говорим, мусульмане, что нам запрещают. Нам не дают то, нам не дают все. Не нам запрещают, у нас иман слабый. В советское время Абдульбари Хазрат Исаев Коран переводит на кириллицу для того, чтобы мусульманам, молодежи передавать слово Аллах Тааля. Он всю жизнь это делает. При жизни ему не удается это напечатать. Ему читают джаназа. Все, ты сделал. Ты сделал усилие, иджтихад. В мире, в котором ты не видишь, что у тебя есть последователи, что у тебя есть спонсоры, что у тебя есть мадресе, что у тебя есть там, ну я не знаю, все, что у нас сегодня есть. Фирмы, корпорации, президенты. У Абдульбари Хазрата ничего этого не было. Вообще ничего не было. Аллаһ Тәгаләгә ышанудан башка, иманыннан башка бер нәрсә дә булмаган аның. Инанудан башка бер нәрсә булмаган аның. Шуңа күрә аның эзе, аның хезмәте әле дә сакланган. Бездән нәрсә сакланачак, мин белмим. Рейхстагка байрак казаучы милләттәшебез Гази Заһитовка 100 яшь тулды. Аның туган төбәгендә Мишкәдә аңа һәйкәл ачылды. Гази Заһитов исемендә җисеме никадәр мәгънәви көч. Гази, димәк, ул сугышка барып, җиңеп, исән-имин кайтучыдыр. Бу бәйрәмгә Казан мәркәзебездән галимнәр, Бөтендөнья татарлары конгрессының җитәкчеләре, зыялыларыбыз да катнаштылар. Һәм халкыбыз без бервакыт җиңелмәдек, җиңелмәбез дә инде дигән канатлы сүзләрен фикерләделәр. Это надо же, 1418 дней война была, миллионы мечтали водрузить знамя, а водрузил это наш земляк Загитов. Вот надо же, это Егор и Кантария, конечно, тоже молодцы, но они на следующий день водрузили. А это 30 апреля, 22 часа 30 минут, во, на скульпторе богини Победы поднял сам знамя Победы. Вот молодцы вот. Безнең авылны Бикбулатовлар обосновать иткән. Э, Согудан килгән Загитов. Загитов ана шул бер Загитовтан киткән инде нәсел туралап китеп, төрле бит булар инде. Бөек инде без аның музейларын, шәҗәрәсен восстановить иттеләр. И шул шәҗәрә булып получается инде бу Загитовлар барсы да родственникларыбыз. Шуның өчен безгә бөек инде менә мондый мероприятие, менә мондый памятник булу безнең өчен бик шатлы. Узып баручы елның тагын бер зур, матур вакыйгасы Уфа Нур татар дәүләт театрына 30 ел тулу. Әйе, Нур татар дәүләт театры. Ул халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе итү өчен гайрәт күрсәткән театр. Аның хезмәткәрләре милли профессиональ сәхнәбезнең җәүһәрләре. Әле бу көннәрдә генә бу театр Галиябану әсәрен сәхнәләштереп, халкыбызның күңелен яулады. Нур театры артистлары алар бит актерлар гына түгел. Алар шундый нык талантлы җырчылар да, биючеләр дә. Әйдәгез әле аларның бәйрәменнән бер сәхифә карап узыйк. Димәк, сезнең каршыгызда Нур театрыннан бер Хайран тамаша. Җиләк, җиләк, җир җиләк, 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 җир җиләк, Өздем ашыйсым килгәнгә. Өздем ашыйсым килгәнгә. Үз тиңдәшем кара күз. Үз тиңдәшем кара күз. Чыктым күрәсем килгәнгә. Чыктым күрәсем килгәнгә. Йөгерә, йөгерә җыйганы, җир җиләге түгелме? Уйнаганы, көлгәне, безнең кызлар түгелме? Ай, люли, вай, люли, да, ай, люли, вай, люли. Ай, люли, вай, люли, да, ай, люли, вай, люли. Ак күлмәген кигәчтен, алдан карыйсым бик килә. Ай, люли, вай, люли, да, ай, люли, вай, люли. Ай, люли, вай, люли, да, ай, люли, вай, люли. Лабада, табада, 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 лабада, бада. Җиләк, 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 җиләк. Ике егет печән чаба, үтәр үтмәс чалгысы, үтәр иде чалгысы да, анда кызлар кайгысы. Вай люли, вай люли да, вай люли, вай люли, ай люли, вай люли да, ай люли, вай люли. Йомры, йомры көзгедә, кайсы вакыт җитте инде, Тиңдәшләрем, җаннарым, керәсе вакыт җитте инде. Ай, люли, вай, люли да, ай, люли, вай, люли, ай, люли, вай, люли да, ай, люли, вай, люли. Хөрмәтле җәмәгать, менә без узган елдагы, узып баручы елдагы бик күп эшләрне күздән кичердек. Һәм аларның тагын да бер күркәме безнең Ихлас мәчетебезнең басмаханәсендә менә шундый бик матур, бик күркәм календарь бастырып чыгардык. Болар халкыбызга, дин тотучыларга безнең мәгънәви бүләк. Чөнки иң борынгы халыклар да, гарәпләр дә, Византия халкы да иң кадерле бүләк итеп китапны биргәннәр. Без дә 2022 елга халкыбызга тагы да инде бишенче ел рәттән чыккан Ихлас Төркия тәкъвимен тәрҗемә итеп әзерләдек. Бу тәкъвим мөселман гаиләләренә, өйләренә ямь, ашларына тәм, йөрәкләренә илһам китерсен дип догалар кылмактабыз. Әлхәмдүлилләһ дияргә кирәк. Язмыш безгә нинди генә сынаулар калмасын, менә шулай Ихлас мәчетебез каршында, катнашында, безнең телевидениебез катнашында, республикада һәм тугандаш республика Татарстанда шулкадәр күп вакыйгаларда, күп чараларда катнашылган. Әлхәмдүлилләһи. Алдагы көндә дә менә шундый әүзем, актив тормыш белән яшәргә язсын. Бу дөреслек хакына без бәхетле, без бәхтияр дип, нәкъ сөекле пәйгамбәребез дога кылганча, ягез әле шөкер итик, я бер дөнья тутырганчы, я бер күңел тулганчы. Без бүген тагы да киләчәкнең бөтен чәчәкләре бүген кулыбызда тоткан орлыкларның эчендә дибез. Яшьләребез, киләчәкнең эшчеләре. Яшьләребез, киләчәкнең архитекторлары, киләчәкнең инженериясе. Әнә шулай үткән тарихлардан мәгърифәткә, мәгърифәттән мәхәббәткә кавышулар насыйп әйләсен. Хөрмәтле җәмәгать, менә безнең бүгенге йомгаклау тапшыруыбыз да ахырына якынлашты. Алда Яңа ел. Мөселманнар Яңа елдан, яңа көннән куркырга ярамый. Матур итеп, Яңа ел табыннарын әзерләп, намазлыкларыбызны җәеп, Яңа елны намазлык өстендә, сәҗдәләрдә каршылыйк. Яңа елның яңа көне белән сезне! Бәхетле, мөбарәк еллар булсын!